Районыбызда авыл җыеннары башланып китте. Аның беренчесе Олы Миша авыл җирлегендә узды. Җыен Олы Мишәләрнең каз өмәсе күренеше белән башланып китте. Җирлектә үзара салым акчасына да байтак эш башкарылган. Авыл урамы юлларына кымлы вак таш түшәлгән. Багана башларына электр энергиясен янга калдыра торган яктырту лампалары куелган. Авыл җирлеге карары нигезендә шушы сумманы һәрбер авылга эшләнешләргә бүлеп чыкты. Олы Миша авылының Тукай урамына юл ремонтлау өчен 233 мең сум акча каралган иде. 2015 елда Саба районы мелиорация оешмасы белән 950 метр озынлыгында балчыклы таш белән күтәртелгән юл эшләнде. Шулай ук җыенда социаль тармакта эшләүчеләр халык алдында хисап тотты. Алар үзләренең әйткән сүзләрен саннар, фактлар белән дәлилләп барды. 2015 елда районда 11 янгын очрагы теркәлгән, артыннан килгән зыян 4 миллион сумнан күбрәк тәшкил итә. Янгында бер кеше һәлак була. 2015 елның 13 декабрендә Лесной бистәсендә торак йортта янгын чыга. Янгын йортына сүткәндә кеше гәүдәсе калдыклары табыла. Олы Миша авыл җирлегенә кергән авыллар халкы белән очрашуда муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов та катнашты. Ул район күләмендә эшләнгән эшләр хакында сөйләп узды. Узган ел Югары Савырыш авылына юл керде. Авыл юллы булса, тормыш гөрли. 3 ел эчендә барлык авылларда юллы булачак. Җәнәй авылы халкы да әлеге куанычлы вакыйганың шаһиты булачак дип ышандырды район башлыгы. Безнең бик күп эшләнде юллар буенча без шәһәрләрне исәпләгәндә беренче 5-легә кердек. Соңгы 4-5 ел эчендә зур шәһәрләр, зур районнар бар. Юлларның эшләү күләме буенча, аның суммалары буенча без беренче 5-лектә. Менә бу Орша юллары, аларның суммасы 300 миллионнан артык. Шәпки юлы 300 миллионнан артык күперләрдән. Тәмте юл зелле мин зур юллар икән. 220 миллионлык. Инде бер 15 авылга безнең юл керде. Узган ел гына Югары Савырышка юлны керде алык. Анда без беләбез инде халык күп сорады, күптән сорады. Әлеге җыеннарда халыкның көн күреше, халыкны борчыган проблемалар өйрәнелә. Алдагы көннәргә бурычлар билгеләнә. Киләсе җыен Алан, Шәткә авыл җирлекләрендә узачак. Илмир Әхмәтҗанова, Диас Касимов, Теләйче телевидениесе.